Халыкара гаилә көне уңайынан республикала гаилә атналыгы игълан ителгән. Һаумыгыз эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы халыкты социаль яклау республика үзәгенең Өфе районы филиалы директоры Миләүшә Эмилева. Миләүшә Мәдхәтовна, һаумыгыз. Шулай итеп, гаилә көне уңайынан республикала гаилә атналыгы игълан ителгән һәм уның сектәрендә нинди саралар үтә? Гаилә атналыгы чынлапта безнең дүшәмбедән якшәмбегә тиклем дәвам итәчәк. Бу атна барышында безнең министрлык белән беррәттән башка ведомстволар бик күп чаралар, акциялар һәм конкурслар игълан итте. Бу атналык бик мөһим акция белән башланып китте. Дүшәмбе көне безнең республика гаилә үзәкләре теләгән кешедән мохтаҗ булган күп балалы гаиләләргә, авыр хәлдә калган, авыр тормыш хәлендә калган балалы гаиләләргә балалар товары китерә ала. Ул да булса инде коляскалар, велосипедлар, спорт товарлары, туклана торган урындыклар, кичкенәләр өчен күп товарлар китерергә мөмкин. Бу акция безнең инде ай дәвамында дәвам итәчәк, 13 июньгә тиклем. Кемдер катнаша ала? Монда теләгән һәркем катнаша ала. Бу товарлар инде яңа булырга мөмкин, куллануда булган товарлар булырга мөмкин. Теләгән һәркем шушы үзәкләргә килеп, алар инде безнең һәр районда эшләп киләләр, шушы товарларны тапшырып ярдәм итәргә мөмкин. Конкурсларга килгәндә инде төрле кызыклы конкурслар безнең ВКонтакте социаль челтәрендә, ул инде гаилә фотоларын яраткан йорт хайваны белән конкурс безнең кичә игълан ителгән иде. Шуннан инде безнең 17-18 майда Торатау конгресс холлында территория женского счастья хатын-кыз бәхете форумы узачак. Монда инде 2 көн рәттән төрле площадкалар эшләячәк, сәламәтлек площадкалары, матурлык площадкалары, төрле лекциялар, тренинглар хатын-кызлар өчен булачак. Монда итеп гаилә усагын хакласлары сынтып әйтәк, шулай хатын-кызлар. Һәм әйтеп китергә кирәк, атна дәвамында ЗАГСта гаиләләрен теркәгән парларга администрация вәкилләре шулай ук котлап открытка бүләк итәчәк. Бу инде без гаилә елында өйләнештек, ил буенча игълан ителгән акция шикләрендә. Һәм инде бу матур атнаны дип әйтәйек инде 19 май көне якшәмбе безнең гаиләләр матур фотоларын бергә, менә ял уздырган фотоларын шулай ук бәйләнештә социаль челтәренә куеп, анда гаилә турында кыскача мәгълүмат биреп, шулай ук конкурста катнашып, төрле бүләкләр ота ала. Бәхетле сәгатьләр турында һөйләгез инде. Ул шунда кысалай игълан ителгән. Буна угай арашлы нинди гаиләләр эштән 1 сәгатькә алдан бушай ала? Безнең ул акция бүген бит инде 15 майда гаилә көндә. Монда бу акция безнең гаилә һәм хезмәт министрлыгы белән профсоюзлар федерациясе бит инде барлык оешмалар, предприятиелар җитәкчеләренә шундый тәкъдим белән чыкты. Гаиләле хезмәткәрләрне бүген эш сәгатен, эш вакытын 1 сәгатькә кыскартырга, бу акциянең шулай ук максаты гаиләнең традицион кыйммәтләрен саклап калу һәм инде шул эшләгән гаиләләргә хөрмәт күрсәтү. Ягъни гаиләһе булган һәркем, һәр хезмәткәр эштән 1 сәгатькә алдарак китә ала. Китә ала, әйе. Бушай ала. Һеҙҙең оешмала, һеҙҙең үҙәктә бына шундай гаилә парлары күпме ул? Бергә эшләгән, бер урында эшләгән. Менә шушы гаилә атналыгы акциясе шикләрендә бит инде әйтергә онытканмын, 15 май көне бүген безнең бәйрәм хөрмәтенә бергә эшләгән парлар хөрмәтләнә һәм бүләкләнә. Безнең менә министрлык структурасын алганда, бездә дөйм алганда 71 шундый пар эшли. Һеҙҙең үҙәктә? Безнең үзәктә 3. 3 пар бар, тимәк. Бұл гаиләләр ныклы булһын һәм бергә эшләгәндә уларга ошо гаилә ныклыгын һынауҙарына бирешмәһендәр дип мәксәбә. Шулай бит. Тагыла
конкурстар тураһында әйткәндә, улар бик күп кенә игълан ителгән. Шуларның кызыклыларының береһе гаилә традицияләре буындар бәйләнеше. Бу инде өлкән буын белән яшь буынның да бәйләнеше ныгыту сектәрендә. Касанга тиклем бара ул? Бүген генәме, булазнала гынамы, әллә яй дәвамында ла бәлки катнашып булалар? Бу конкурс безнең 17 июньгә тиклем булачак. Шулай июньгә тиклем. 17 июньгә тиклем булачак. Бу конкурста 3 номинация бар. Аның инде берсе гаиләм объективта, минем гаиләм традициялары һәм миңа үрнәк булырдай кеше бар. Монда инде бу конкурста катнашу шартлары бик гади. Бу конкурста Башкортстан территориясында яшәгән, үз иченә төрле буын вәкилләрен туплаган гаиләләр катнаша ала. Шартлар инде бик гади. Монда бергә утырып уйлап, кайсы номинациядә катнашырга һәм әзрәк фантазияны эшкә җигергә кирәк инде. Бу конкурста катнашыр өчен шул ук бәйләнештә социаль челтәрендә берничә гаилә фотосын куярга кирәк һәм гаилә тарихын язырга кирәк һәм онлайн заявка тутырырга кирәк. Бу конкурска нәтиҗәләр 8 июльдә безнең бит инде тагын бер бәйрәм була, гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык бәйрәмендә. Менә шушы бәйрәм чараларында бу конкурска нәтиҗәләр ясалачак һәм кыйммәтле призлар, бүләкләр тапшырылачак. Катнашыгыз димәк бу конкурста шулай бит. Миләүшә Мисхәтовна, Рәсәйдә гаилә ул төп кыйммәтләрнең береһе, дәүләт кыйммәтләренең береһе һәм күптән түгел Рәсәй президенты Владимир Путин өс балалы гаилә, ул федераль кимәлдә күп балалы гаилә дип танылган указга кул куйды. Нимәләр үзгәрдеме бына социаль яклау яһәтеннән я башка яһәттән ошо указга ярашлы? Бу указ чынлап та ул бик көтүп алынган указ булды инде безнең күп балалы гаиләләр тарафыннан. Чөнки әлегә тиклем безнең илдә, безнең Россиядә шушы күп балалы гаилә дигән бердәм статус юк иде. Ул хукук менә әлеге вакытта инде әйтергә кирәк, шушы указ белән безнең шушы статус булдырылды. Быгаса төбәктәр үзләре аерым билдәләй. Моңанча дөрес, һәр төбәктә ул инде үзенең локаль норматив актлары буенча, менә бездә бит инде ул безнең республикада 3 бала 18 яшькә тиклем иде, кайбер республикада 2 бала, кайдадыр 5 бала. Менә бу инде хәзер әйтергә кирәк, монда ниндидер бер бердәм хукук статус барлыкка килде дип әйтергә була. Һәм инде барлык күп балалы гаиләләргә булган пособиеләр, ярдәмнәр хәзер инде өлкән 3 бала, менә өлкән бала 18 яшькә тиклем, яки инде көндезге бүлектә уку шартлары белән 23 яше тулганчыга тиклем барлык ярдәм чаралары күрсәтеләчәк бу гаиләләргә. Һәм күп балалы гаилә дигән статусы гадәттә әгәр дә бала көндезге бүлектә укып тамамлай икән, ул алына торган. Хәзер указга ярашлы ул гомерлек статуста яши. Гомерлек статус була. Ярдәм чаралары менә шул бала инде 23 яшькә тиклем укыганчыга тиклем дәвам итә. Аларга мөмкин иде. Шу ярдәм саралары турында искә төшереп китәйек. Нинди ярдәм сараларына дәгъва итәләр күп балалы гаиләләр республикала һәм гомумән Рәсәйдә? Күп балалы гаиләләр безнең инде федераль бюджеттан, республика бюджетынан бик күп төрле пособиеләр бит инде булдырылган. Ул айлык пособиеләр күп балалы гаиләләргә аның база өлеше арттырылып түләнә. Ул бит инде менә коммуналь торак компенсациялары бу инде электән булган безнең түләүләр. Шулай ук алар бит инде бушка мәктәпләрдә тукланалар, аз тәэмин ителгән күп балалы гаиләләр. Монда инде яңалыкка килгәндә менә безнең үткән елның азагында Башкортстан Республикасы хөкүмәте карары нигезендә күп балалы гаиләләр республика колледжларында түләп укыган шарт белән, түләүле шарт белән укыган вакытта аларның инде шушы укуга булган чыгымнарын 50% компенсациялау. Бу инде бер уку елына түләнә бу компенсация. Бер тапкыр гынамы? Бер тапкыр, елына бер тапкыр. Менә 23-24 ел уку елы тамамлану белән 1 июльдән инде бу компенсациягә гариза биреп дәгъва итә ала күп бала. Киләһе ел тагыла дәгъва итә аламы? Әлбәттә. Ягъни ел һайын 50% кайтара ала. 50%, ләкин 30 меңнән дә
артмый инде. Бұл ярдәм менән кулланучылар республикала етерлекме? Улар мөрәҗәгать итәме? Алар мөрәҗәгать итә, әлеге вакытта инде белешмә алалар. Әйтеп китүемчә, компенсацияга гариза белән инде 1 июльдән мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Безнең үзәккә шул исәптән инде күп функциялы үзәкләргә мөрәҗәгать итәргә булыр. Яшәгән урыны буенча мөгаен. Яшәгән урыны буенча. Бу компенсацияга инде ата-ана мөрәҗәгать итер дип уйлыйм инде. Менә ул бит инде договор ата-ана исеменә була. Ягъни үҙегеҙ яшәгән төбәктә күп функциялы үҙәктәргә, булмаһа халыҡты социаль яҡлау үҙәктәренә мөрәжәғәт итергә мөмкин. Айырым категория ул махсус хәрби операцияларга ҡатнашыусыларҙың ғаиләләре. Бына уларға ҡарата ниндәй ярҙам саралары бар? Тағы ла иҫкә төшөрөп үтәйек. Махсус операцияда ҡатнашыусыларға һәм аларның ғаиләләренә, айырыуса балаларға бит инде безнең бик күп республикада, менә әйтеп китергә кирәк, ул бит инде колледжларда, мәктәпләрдә бушлай туҡланыу, балалар баҡшасына бушҡа йөрөү, чиратсыз балалар баҡшасына урнаштырыу, студентларға килгәндә, ул бит инде дөйөм ятаҡларға бушҡа урнашыу, һәм менә безнең Башҡортостан Республикасы колледжларында алар бушлай уҡый, ул балалар, я булмаса инде уҡыу сертификаты тапшырыла. Менә бу исәптән инде яңалыҡ, шулай уҡ ул үткән йылның азағында менә ҡабул ителгән ҡарар. Безнең бит инде бар республика колледжлары һәм бар хөкүмәткә ҡарамаған шәхси дип әйтик колледжлар, шулай уҡ вузлар ҡарамағында булған колледжлар. Менә шушы колледжда уҡыған балаларға шулай уҡ компенсация булдырылды. Ул да булса инде йылына 60 000 сумлык менә уҡыуға булған шығыннарны ҡаплатырға компенсация. Бу компенсация семестр беткәч түләнә, я булмаса инде уҡыу йылына түләнергә мөмкин. Мөрәжәғәт итеүҙең ваҡытында һәм мөрәжәғәт итеүсенең ҡарамағында инде был хәл итеү. Ҙур рәхмәт Миләүшә Мидхәтовна ошо социаль сараларҙы тағы ла бер тапҡыр тамашасыларға иҫкә төшөргәнгә һәм әлбиттә ғаилә көнө уңайынан һеҙҙән тамашасыларға теләктәр. Тамашачыларға теләкләр шул инде, ғаиләләргә именлек телим һәм ғаиләләрдә балалар инде тулы ғаиләләрдә, татыу ғаиләләрдә үссен. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, ғаиләне социаль яҡлау саралары тураһында Халыҡты социаль яҡлау республика үҙәгенең Өфө районы филиалы директоры Миләүшә Йәмиловаға һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.